6 ноябрь җомга көн чыгарылышыбызны атна информацион программасы белән башлап җибәрәбез. Эфирда Соба телевидениесе. Студияда мин Райля Галявина эшлим. Исәнмесез? Иң элек мөһим темалар турында кыскача. Халыклар бердәмлегенең матур мисалы Иштуган урта мәктәбендә. Биредә укучылар татар, рус телләреннән тыш удмурт телендә дә иркен аралашалар. Ягу сезоны башлану белән янгын очраклары да артты. Халык куркынычсызлык таләпләренә салкын карый. Районның тарихи Кәли чишмәсе башлангыч урынына кайта. Районыбыз хуҗалыклары терлекләрне кышлату чорына кереште. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматларына караганда, район буенча 8470 саум сыеры исәпләнә һәм алардан җитештерелгән продукция күләме 210 меңгә якын килограмм тәшкил итә. Нырты авыл хуҗалыгы предприятиесе соңгы елларда сөт һәм ит җитештерү планын арттырып үти. Малларның көнлек үсеше дә уртача 900-950 грамм тәшкил итә. Бүген көндә малларны кышлату өчен азык запасы мулдан тупланган. Безнең беренче хәбәр. Нырты авыл хуҗалыгы предприятиесе Орташ һәм Нырты бригадаларын берләштерә. Бүгенге көндә биредә 114 кеше хезмәт куя. Терлекчелек өчен хәзер аеруча җаваплы чор башланды. Малларны исән-имин кышлатасы. Шул ук вакытта продукция җитештерүдә күрсәткечләрне тагы да яхшыртып, яхшы керем алуны, хуҗалыкны, биредә эшләүчеләрне яшәтүне, эшләтүне тәэмин итәсе. 2 бригадага 600 баш саум сыеры исәпләнә. Алардан көнгә 15600 килограмм сөт савыла. Бер сыерга уртача 26 килограмм туры килә. Дәүләткә исә 14300 якын килограмм продукция тапшыралар. Ныртыда хәзерге вакытта бозаулар тудыру, үстерү, симертү тораклары һәм 164 савым сыеры булган турак бар. Биредә савылган сөт үткәргечләр аша үтә. 200 баш ит токымлы сыерлары да бар. Бүгенге көнне алганда 44184 ситнер сөт җитештердек, 2158 ситнер ит җитештерелде. Продукция җитештерү елдан ел артып тора. Узган ел белән чагыштырганда сөт 100%, ләкин инде безнең алдагы 4-5 ел белән чагыштырганда сөт артымы бик күп, 130-140%ларга хәтле артты. Бүгенге көнне шушы җитештергән продукциядән хайраңына күләмдә акча кереме кирде. Соңгы 4-5 елда хуҗалыкта сөт һәм ит җитештерүдә планны арттырып үтәүгә ирешәләр. Терлекләрне тәрбияләүдә уртача көнлек артым 900-950 грамм тәшкил итә. Симертүдәгеләрнең көнлек үсеше 1 килограммнан да арта ди хуҗалыкның баш икътисадчысы. Шулай ук биредә ит токымлы бозаулар да үрчетәләр. Быелгы җәйдә Орташ бригадасында яңа торак салып куйганнар. Бер аелык файдалануга тапшырылган. Ул 360 баш мал өчен исәпләнгән. Биредә хәзерге вакытта 291 баш тонна тәрбияләнә. Назим Гаялетдинов белән Илфат Галимҗанов 1 айлык сөт бозауларыннан алып 6 айга кадәр булган яшь терлекләрне тәрбияли. Бүген аларның саны 200дән артык. Без килгәндә терлекчеләр бозауларга эшерергә сөт әзерли иде. Аны такси дигән менә шушы җиһазда 40 градуска кадәр җылытып бирәләр. Гомумән бозауларны яшь сабыйны баккан кебек тәрбиялиләр. Витамины бирәбез, он бирәбез инде. Солы, шул нәрсә бар. Пешәнен, синарын, монда бит инде 2 ай тулмаган бозаулар бар. Bir aydan керә инде, 20 көнлекләр керә инде. Урын ничек бул бетә икән керә инде, 20 көнлектә керә, 1 айлыкта керә инде. 70 көн эшләтәбез инде. 70 көннән соң ул якка чыгарабыз инде, күчәләбез. Сөттән аерабыз инде. Хезмәт катнаулымы? Көнгә менә ничә тапкыр шулай килеп карыйсыз бозаулар? Без 2 тапкыр киләбез. Катнаулы түгел, бер яланга. Шуны үзеннән тора. Көн сайын салам тибәбез инде, ята торган җирләренә. Ondan tirisin konsayın alıp tügüp durarız bunlar. Taşka bilen. 2011 елдан бирле Орташ бригадасында 210 башка исәпләнгән робот фермасы да эшли. Монда бер сыерга уртача 31 литр сөт савып алына. Иске фермаларында бу күрсәткечләр 21-23 литр тәшкил итә. Хезмәткәрләрнең хезмәт хаклары да уртача 33 мең ярым сум. Барлыгы Орташ бригадасында 8 доярка бар, Нырты бригадасында 4 доярка бар. Борсыда тырышып эшләр, берсендә генә инде тырыш түгелләр дип әйтәсем килми. Иң күп сөт савучы Фалахова Гөлгенә, аның инде елны алда берсә 11 мең белән тамамлар дип көтәбез. Махмутова Тәнзиләнең күрсәткечләре яхшы, шулай ук Нырты бригадасының Галявиева Илмираның күрсәткечләре яхшы инде. Баш икътисадчы билгеләп үткәнчә 9 айга җитештерелгән продукциядән 135 миллион сум акча кергән хуҗалыкка һәм иң күбе аның шушы терлекчелек тармагына туры килә. Барлыгы хуҗалык буенча 9 айга 32 миллион чиста табыш белән тәмамладык. Уртача акча кереме бер эшчегә исәпләгәндә 1100 сум тәшкил итә, бер шартлы терлеккә алганда 83 мең тәшкил итә.
Biz indi olgan produksiyаны төп җитештерү бәяләре белән чагыштырып карыйбыз. Җитештерү бәяләре белән чагыштырып караганда, менә безнең 9 айга җитештергән продукция узган елга караганда 13%-ка артык. Бу инде бик әйбәт саннар, бик әйбәт күрсәткечләр дип саныйм мин үзем. Кышлату чорында хуҗалык зур әзерлек белән башлап җибәргән. Бер баш шартлы терлеккә 42,6 центнер азык запасы әзерләнгән. Шушы азык күләме белән кыш көне малларны тәрбияләүгә һәм продукцияны арттыруга исәп тоталар. Барлыгы 13828 тонна синаж әзерләдек, 1409 тонна синажный упаковка әзерләнде. Бу инде төрелгән печәннәр һәм 8749 тонна силос хәзерләдек. Аллаһка шөкер, бүгенге көндәге бер шартлы терлеккә 42,6 азык берәмлеге азык әзерләнде. Бу инде күп күләм һәм игеннәрне әйбәт кенә уңышлы гына җыеп алдык. Быел бит инде елы да бик яхшы килде. Ел яхшы килүдән 6359 тонна икмәк җыеп алдык, Аллаһка шөкер. Бу инде безнең уртача бер гектарга алганда 45 центнер тәшкил итә. Нырты авыл хуҗалыгы предприятиесе бүген менә шундый нәтиҗәләр һәм киләчәккә планнар белән яши. Яшь белгечләр белән дә тулыланып тора. Әмма ветеринария табибы вакансиясе генә хәзергә буш. Районыбызда экстремизм һәм террорчылык очракларына каршы көрәш чаралары һәр даим алып барыла. Мәгариф учрежденияләрендә һәр вакыт өйрәнүләр, әңгәмәләр, рейдлар оештырыла. Көзге каникулларга чыгар алдыннан шундый чара Тимошык урта мәктәбендә үтте. Тулырак алдагы сюжетта. Әлеге чара укучылар арасында бердәмлек, татулык һәм мәрхәмәтлелек хиссе тәрбияләү, үз-үзеңне саклау кагыйдәләрен һәм якыннарыңның куркынычсызлыгын кайгыртырга өйрәтү максатын бурыч итеп куйган иде. Район башлыгының коррупцияга каршы көрәш мәсьәләләре буенча ярдәмчесе, районда террорчылыкка каршы комиссия секретаре Ленар Шайдуллин укучыларга экстремизм һәм терроризм төшенчәләре, уяу булу һәм куркынычсызлык чараларын үтәү кирәклеге турында сөйләде. Мы понимаем, что это не очень приятно, мы понимаем, что это некрасиво, что это не должно быть. Это чуждо для нас. Бдительность, что это? Быть внимательным. Молодец, дальше. Еще кто знает, что такое бдительность? Әңгәмә барышында яшүсмерләр үзләрен борчыган сорауларга җавап таптылар. Бүгенге мәгълүмат безгә бик каты ошады. Безгә бүген терроризм турында бик әйбәт аңлатып бирделәр. Кагыйдә буенча үзебез бик күп беләк, ләкин ул безгә бары бик булышты, яңа искә төшерергә булышты. Безгә сөйләгән кешеләргә мин бик зур рәхмәтне белдерәм. Инде безне юктан бар итеп тәрбия кылучы Аллаһ Тәгалә һәм аның сөекле пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва сәлләмгә шушы инде мәүлид айлары, җомга көннәрендә очраштырды шул җирләрдә. Аллаһ Тәгалә сәламе, бәрәкәте, рәхмәте булсын барчабызга да. Кызыл Миша авылының имам хатибы Дамир хәзрәт Мөхәммәтҗанов исламның иминлек һәм тынычлык дине икәнлеген аңлатты. Һәр мөселманның бурычы барлык кешегә карата яхшы мөнәсәбәттә булу һәм җир өстендәге гаделсезлеккә, бозыклыкка каршы тору диде. Экстремизм һәм терроризм турында бик күп әйберләр сөйләделәр. Без бик күп мәгълүмат белдек. Безне юлдагы пакетларны, сумкаларны интимәскә өйрәттеләр, чөнки анда шартлаткычлар булырга мөмкин. Чарада шулай ук өлкән участок вәкаләтлесе Марат Гатин һәм юл хәрәкәте куркынычсызлыгы идарәсенең профилактика бүлеге җитәкчесе Гүзәл Ягъфәрова да катнашты. Полиция майоры тискәре агымнарның яшьләргә йогынтысын ассызыклады, җәмгыятьтә радикаль күренешләргә каршы көрәшергә кирәклеген белдерде. Гүзәл Ягъфәрова исә юл йөрү кагыйдәләрен үтәү мөһимлеген искәртте. Бүген безнең мәктәбебездә шундый чара булды. Анда безгә юлда йөрү кагыйдәләре турында сөйләделәр. Мин бу әйберләргә бик шат. Безгә светоотражательләр дә бирделәр. Бу безгә бик кирәк, чөнки хәзерге вакытта без мәктәпкә йөрибез, кружокларга йөрибез. Бу көнне мәктәпнең тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы балалар белән нәрсә кайда качан интеллектуаль уенын уздырды. Балалар бик актив булдылар, катнаштылар, чарага алдан әзерләнгәннәр иде. Бу чарага шулай ук алдан укырга кушылган китаплар бар иде. Хәзер бит инде балалар бик китап укыбыз дип тормыйлар, ләкин без аларга инде шушындый чара аркылы китап укуны яраттырырга булдык. Монда да балалар экстремизм һәм террорчылык очраклары турында белемнәрен ныгытты, юл билгеләрен искә төшерде. Алар инде үзләренең теоретик яктан гына түгел, практик яктан да үзләренең белемнәрен күрсәттеләр. Төрле юл йөрү кагыйдәләре буенча сорауларга җавап бирделәр. Һәм инде практик өлештәдәге менә базалар җыеп, без инде аларның белемнәрен сынадык. Менә шушындай практик өлештә инде алар үзләрен яңадан бер кат ныгыталар, үзләренең теоретик белемнәрен инде. Һәм инде аларга алга таба дагы дальше кирәк, алга таба да кирәк булачак. Чөнки хәзер менә 2 ноябрьдән 8 ноябрьгә хәтле безнең көзге каникул операциясе башланып китәчәк. Бу вакытта инде бигрәк тәген игътибарны арттырырга кирәк балаларга. Шушындай чаралар әле безнең тагын да дәвам итәчәк. Кагыйдәләрне истә тоту мөһим, әмма беребез дә бу куркыныч хәлләрдә калмасак иде.
Көннәр суытып, ягу сезоны башлану белән янгын куркынычсызлыгы мәсьәләсе тагын да актуальләшә. Моның белән бәйле киңәш, кисәтүләрне янгын күзәтчелеге бүлеге белгечләре, масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре күп генә халыкка җиткереп торса да, статистикада уңай якка үзгәреш күзәтелми. Киресенчә, янгыннар саны көннән-көн арта. Чираттагы сюжет тагын бер кат кагыйдәләрне хәтердә яңарту максатыннан әзерләнде. Татар Икшермәс авылыннан Тәслимә Гарипова иендә ялгызы гомер кичерә. Атна сайын балаларын монча ягып каршы ала ул. 86 яшьлек әби өчен янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре беренче урында. Мончаны якканнан томалаганчы күзәтү астында тотам инде, кирип китмим. Менә яңа монча җитештеләр, Аллага шөкер, куркынычсызлыгы калдырмадылар, тырыштылар бик. Әйбәт эшләргә тырыштылар. Шу аларны каршы алам, узатып калам. Тормышта янгын белән күзгә-күз очрашканы юк. Алла сакласын дия бей. Иендә дә автоном янгын хәбәрен җиткерүче җайланманы урнаштырган. Менә Маргарита бит име? Значит, эшли дигән сүз. Менә янып ала. И вакытта эшләү белән аңлата инде. Әгәр дә менә теге батарея утыра башласа, ул теге сирәк кенә кычкырып ала башлый. Ул чиракта инде, значит, батарея утыра башлаган, моны алмаштырырга кирәк дигән сүз була инде. Инде без аны бер алмаштырдык, биткәне. Улагалак кычкырып торгачынан курыктым да хәбәр иттем балаларга. Алар килеп. Менә ул ансы дөрес әйтеге балаларга бүтән кешегә әйтеп, вакытында алмаштыра кирәк инде. Әлеге җайланма төтен исен вакытында сизеп, янгын куркынычы барлыгын кешел тавыш ярдәмендә вакытында хәбәр итә. Максаты йоклаган кешене уяту, игътибарны җәлеп итү. Районда барлыгы 1800-дән артык йорт хуҗасы урнаштырган. Статистикага күз салсак, соңгы 2 айда районда 5 мунчада янгын чыккан. Барысы да гади кагыйдәләрне үтәмәгәннән. Менә мунчаның безнең основной янгын чыгу сәбәпләре әйтгәндә бер чиракта мунчаның ишеге юк иде, калай гына терәп торган, шул калай авып китеп инде, күмерләр бу якка тәгәрәп төшеп, шуннан янып киткән. Әгәрдән төшә калса да күмерләр, пич каршында инде безнең булырга тиеш я притопочный лист дибезне, калай, я менә шушылай итеп инде теге таш белән янмый торган өлеш эшләнелгән булырга тиеш. Теге төшкән күмерләр янып китмәсен өчен, идәнне яндырып җибәрмәсен өчен инде. И аннары безнең инде тагын пичләрнең төзек булмау сәбәпләре моментлары бар инде. Әйтгәндә ярыкларын сыламыйлар, агартмыйлар. Ана бит нәрсә өчен агартыла ул? Пичне утын ягабыз бит. Ул вакытта менә теге агартылган вакытта пич ярылса, чыккан төтеннең эзләре күренә кара булып. Шуның өчен пич агартыла инде. Шуның өчен пичне менә ярыкларын сылап, агартып куярга кирәк. Бу эшләр эшләнә инде пич мунчаның эчендә генә, үй эчендә генә түгел, шурмал эшләрендә дә генә, менә безнең шурмал эшләрендә дә генә нарушениялар бар әле. Хайран хуҗалыкларда дип әйтик инде, бу сәбәп белән я асбестовый труба белән чыгарылган, я тимер труба белән чыгарылган мишләр бар әле. Аны без инде телевидение ашадаган, радио ашадаган, интернет ашада җиткерәбез инде, гәҗитләр ашадаган, менә шундый пичләр булмасын дип, әгәр дә труба белән асбест белән шисе икән, ул шурма өлешен урам ягына хәтле кирпич белән төреп чыгарга кирәк инде, төреп, сылап, шулай агартып куярга инде. Мишләрне артык кыздыру, вакытында янгын сүндерү хезмәтенә хәбәр итмәүдә аяныч хәлләргә китергә мөмкин. Иң күп янгын быел Шәмәрдән авыл җирлегендә теркәлгән, барлыгы 7 очрак. 5 янгын Эзмә авыл җирлегендә булган. Иске Кишермә янгын сүндерү бүлеге начальнигы Фәнис Сәләхиев командасы 3 янгынны вакытында юк итә. Бер кешенең гомерен саклап калуга ирешкән. Без үзгә кергән биләмәдә 17 авыл, без шул 17 авылга профилактик чаралар үткәрәбез. Безнең инде бүлектә 11 кеше эшли, аның инде берсе начальник, бер командир отделения, 5 водитель һәм 4 пожарный. Без инде шул 17 авылга кергән өйләрдә, хуҗалыкларда инде профилактик чаралар үткәрәбез, организацияларда инде отработка КТПлар үткәрәбез. Суларының гидрантларны карап торабыз инде елга 2 тапкыр. Шундый эш белән шөгыльләнәбез. Без инде быел инде 3 айда 1618 үй безнең барлыгы инде, шуның 1117 өйдә 69% өйләрне йөреп чыгарга өлгердек. Хәзер инде безнең шул пандемия аркасында инде ПКга йөрергә ярамый. Хуҗалыкларда профилактик чаралар үткәрергә ярамый, рөхсәт ителмәй. Шуңа күрә инде без ПКга инде шул
бүтән төрле чаралар күрәбез инде, профилактика чаралары. Икшермә янгын сүндерү бүлекчәсе 2009 елдан бирле эшли. Мондыйлар Лисхоз һәм Шәмәрдәндә дә бар. Соннарга тулырак тукталсак, агымдагы елның бу көненә районда 25 янгын чыккан. Шуның 5-се мунча, 6-сы үй, 6 сарай һәм 1 гараж. Кызганычка каршы 6 поджог очрагы булды инде. Монда өйгә дәгән, сарайга да, мунчага да төткән чаклар булды. Аннары инде орын алып бара безнең менә бу 4 мунча янды. Мунчаларның мишләренең төзексезлеге аркасында, артык кыздыру аркасында, һәм инде караучысыз калдыру аркасында менә мунчалар инде. Аннары безнең бара 7 чырак электр приборлары белән бәйле инде. Тоже төзексез хәлдә куллану, дөрес монтажламау, менә шулар сәбәпле янгыннар чыкты инде. Һәм калганнары инде вакыттыяк причиналар барында. Янгынны сүндерүгә караганда булдырмый калу мөһимрәк. Ни дисәң дә карактан кала, уттан калмый. Мин халыкка мөрәҗәгать итәрем менә бу элементарный янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәүнең турында. Менә әйткәнемчә инде менә бу соңгы мунча 2 менә сентябрь, октябрь аенда гына 5 мунча янып бетте безнең. Менә шу элементарный әйткән әйберләрне эшләмә аркасында дип әйтик инде. Әйе, менә шуңа әйтәм инде, менә иң беренче чиратта инде менә саклау, таләпләрне үтәү, аннары инде алам сакласын теге төрле чиратлар булырга может. Шундый чиратлар булганда үз-үзеңә әзрәк теге материальный компенсация дип әйтик инде. Шуның булсын өчен инде менә хуҗалыкларны иминләштерергә кирәк. Һәм инде менә ушак бит инде пожарчыга какой-то теге сразу үттертмәгәндә бөтен җирне чолгап алмый, какой-то бер бәләкәй генә җирдән янып китә инде. Ул янып киткән нәрсәне әйтегән шушы датчик сизеп ала дагы, сезгә хәбәр иткәч, аны тоже кул астында булган әйберләр белән зорга җибәрмичә сүндереп калырга була инде. Шулай ук менә кием белән капларга була, берәр материал белән электр булмаганда, бензин булмаганда су сибергә була инде. Иң теге самый эффективный әйберләр дип әйтәбез, бу безнең агын тушителләр инде. Мишләр, электр газ приборлары чыбыкларының төзеклеген һәр даим карап тикшереп торырга кирәк. Районда халык белән профилактика эшләре даими алып барыла. Белешмәлекләр тапшырылу белән бер рәттән масса күләм мәгълүмат чаралары аша да кисәтү ясалып тора. Уяулыкны саклап яшәргә кирәк. Авыл җирендә мәктәп үзенә бер дөнья булып яши. Мәктәбе булган авыл бәхетле. Уку эшчәнлеге белән бергә тормышка әзерлек, гореф-гадәтләрне өйрәнү дә мәктәптән башлана. Иштуган урта мәктәбенә килсәк, монда күбесе татар, рус, удмурт телләрендә көндәлек иркен аралашалар. Чит телләрдә өйрәнәләр. Халыклар бердәмлегенең матур мисалы белән безне киләсе сюжетта хәбәрчебез Гөлшат Галиәкбәрова таныштыра. Иштуган Бистәсе райондагы күп милләтле торак пунктларның берсе. Төрле милләт вәкилләре дус булып, тел, лөгать, гадәт вә әхлак алмашып гомер итәләр. Татарча, русча, удмуртча сөйләшү, аралашу аларга бернинди авырлык тудырмый. Бер телдән икенче телгә җиңел генә күчеп әңгәмәне дәвам итәләр. Бистәдә яшәүчеләрнең 45% татарлар, 17% руслар, 32% удмуртлар тәшкил итә. Иштуган мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе Светлана Иванова 2000 елларда оешкан Тюрагай фольклор ансамблен җитәкли. Мәктәп белән дә тыгыз элемтәдә яши. Шушы көннәрдә ул удмурт мәдәниятенә багышланган чарада катнашты. Иң элек киемнәр турында сөйләшү булды. Удмурт халкының баш киемен кию буенча мастер-класс күрсәтте. Борынгы милли киемнәр аның хуҗасы турында бик күп мәгълүмат бирергә мөмкин. Мәсәлән, хатын-кызларның баш киеме аның хуҗасы турында бик күпне сөйләргә мөмкин. Удмуртлар ак, кара һәм кызыл төсләргә үстенлек бирә икән. Милли киемнәре һәм орнаментлары да шул төсләрдә. Удмуртның шушы баш киемнәре ул бит инде элегелектән барган, безнең әбиләр, әниләр, аларның әниләре киенгән. Элек безнең туйлар бик күңелле үткән. Ул туйларны киенеп, бөтен менә үзенең киеме баранын. И шунсы кызык, менә шушындый баш киеме белән, менә шушы тәңкәләр белән эшләнгән ул. Шушы баш киемен кигәннәр только кызлар гына. Кияүгә чыккан кызлар аны уже кимәгәннәр. И егетләр шуннан белгәннәр, бу туйга килгән кыз микән или кияүдә микән инде дип. Шунсын бик менә егетләр шуннан гына белгәннәр аны. Бу кыз артыннан барып була микән, юк микән танышырга дип. Сез үзегез кайсы авылны кызсың? Мин үзем Кукмара районыннан, Старый Князь-Юмя дигән авылыннан. Үзебездән монда ерак түгел, 6 километр гына.
Светлана ханым кичкенәдән Удмурт халкының гореф-гадәтләрен өйрәнеп үскән. Халыкның йолаларын бар матурлыгы, тулылыгы белән туйлар вакытында күрергә була. Светлана ханым туй җырының бер өлешен дә башкарып күрсәтте. Вуконо изо шивике хайгай, вуконо изо шивике, еволаманам кыжие, еволаманам кыжие хайгай. Шуане мано шивике хайгай, шуане мано шивике, еволаманам дядяе, еволаманам дядяе хайгай. Ярма ярым дисем, юк мыни минем бер шагым. Туйга барам дисем, юк мыни минем обыем. Удмурт бию буенча да кызлар өчен практик өлеш булды. Бию хәрәкәтләре өйрәнелде. Кызлар монсын бигрәк тә ошатты. Кызлар белән аралашкач, аларның татар, рус, удмурт телләрендә иркен аралашулары мәгълүм булды. Гаиләләрендә исә туган телне олылап, башка телләрне дә хөрмәт итеп яшиләр. Игә кайткач мин удмуртча сөйләшәм. Гаиләдә әни, әти, ике энем бар. Алар да удмуртча сөйләшәләр. Татар телен мин балалар бакчасында өйрәндем, мәктәптә өйрәнәм. Әнием удмурт фольклорына йөри, дуслар белән бик тату, дус итеп яшибез, биебез, җырлыйбыз. Минем дусларым арасында удмуртлар, татарлар, руслар да бар. Немец телен өйрәнә башладык бу ел. 2017 елның көзендә Сабар районында удмуртларның милли мәдәни автономиясе оештырылды. Аның җитәкчесе итеп Иштуган урта мәктәбе директоры Анатолий Макаров билгеләнде. Анатолий Владимирович үзе дә сәнгатькә гашыйк, мәдәниятне яратучы кеше. Җитәкчелекнең теләктәшлеген, ярдәмен тоеп эшне алып барабыз ди. Туган җиренең патриоты да ул. Үзе дә биредә яшәүчеләр белән һәркемнең туган телендә матур итеп аралаша. Иштуганда яшәүчеләрнең бер-берсенә карата ихтирамлы мөнәсәбәттә яшәүен, бер-беренә хөрмәт күрсәтеп аралашуы белән дә горурлана. Местность белән бәйле әйбердер дип үземә менә шундый аңлатма итәм инде мин. Чөнки безнең Иштуган бит инде ул границада тора. Безнең тимер юл тягы дип яшәбез инде біз Кукмара районы. Кукмара районы инде ул безнең Татарстанда иң зур численность буенча, удмуртлар буенча район. Анда мин белгәнемчә 7000 ләп кеше яши, по-моему, удмуртлар инде статистика буенча. Безнең мәзгенә ул сан кичкенә әзрәк, 192 тирәсе дип әйтә инде. И менә шулай барган бит инде, Иштуган бит инде рабочий поселок булган. Заводка да эшкә килгәннәр. Ул менә шулай тупланган әйбер инде, бер көнлек булган әйбер түгел. Ул тарих, ул вакыт име. Икенчедән, ул кешедән үзеннән дә тора. Менә мин үземнән дә чыгып әйтәм бит инде, бу мәктәптә 11нче класста укыдым мин. Татар телен укыдык без монда. Бүген көндә менә балаларның ата-аналары да прекрасно татарча да сөйләшәләр, удмуртча да, русча да шул телләрне беләләр, балаларга өйрәтәләр. Балалар инде үзенә күрә мәктәптә яңадан өстәмә практикада ул алар өчен менә шулай иттереп телне аны әйткәннәр бит инде, аны безнең президентыбыз әйтә бугай инде, күп тел белү ул бик әйбәт дип. Халыклар бернәмлеге көне 2005 елдан 4 ноябрьдә билгеләп үтелә. Авыр вакытларда бер-беребезгә ярдәм кулы сузсак, төрле дин һәм милләт вәкилләренә, аларның гореф-гадәтләренә хөрмәт белән карасак, без көчле халык. 4 ноябрь ул айы, ул бит инде День народного единства дип атала. Менә нәрсә дип әйтим, кайбер бәйрәмнәрне менә карыйсың, теге кеше күбрәк нитә бит инде, аз гына менә бу бәйрәмне дә күбрәк кеше белсен дип интәсем килә инде. Без инде үзебездән чыгып инде непосредственно миссия безнең мәктәптән балаларга шушы бәйрәм турында без сөйлибез. Әле менә без шулай туры килде бит инде, лагерьлар бара хәзер. Лагерьга да без иң беренче пункт булып инде менә шушы бәйрәмгә бәйле аз гына тематический яктан ни дәресләрдә үткәрү яктан эш алып барабыз. Сәдәп әйтәсем килә инде, иң мөһиме ул бер-беребезне хөрмәт итеп яшәү, дөньяларны күрәбез, нинди ниләр, конфликтлар килеп чыга бит инде, религиозный почваларда да дип әйтик инде, национальный ни яктан да. Самое главное монда бер-беребезне хөрмәт итеп яшәргә кирәк. Үзебезнең гореф-гадәтләребезне, телебезне, туган ягыбызны, чөнки без бит инде Татарстанда яшибез, Татарстан күп милләтле республикабыз. Минем иң зур теләгем, иң зур нем инде, менә пожелание дип әйтик инде.
бер-беребезне хөрмәт итәргә, яратырга бер-беребезне, бәйрәм белән якынлашып килүче бәйрәм белән менә 4 ноябрь, День народного единства. Без Россиядә яшибез, күп милләтле ил бу безнең, единственный, может быть, даже без аны аңлап яшәргә тиештер. Иштуган урта мәктәбендә укытучылар, әти-әниләр үрнәгендә милләтләр арасындагы дуслык кебек мәңгелек кыйммәтләр яши һәм киләчәк буыннарга да тапшырыла. Шишмәләр иле син туган як дип, байлар сабасындагы шишмәләрне күздә тотып иҗат ителгән җырлар, шигырьләр, тарихи мәкаләләр байтак. Илһам, талант дигән төшенчәләр дә шишмә суларыннан ярала. Саба шишмәләре хәзерге ямьле Саба яр буеннан башлангыч ала. Ерак тарихта элек бу урында 30-га якын шишмә булган дигән мәгълүматлар саклана. Аның 10-тәгә якыны бүгенге көндә дә кулланылышта. Халык бик яратып йөри торган Кәли шишмәсе тиздән яңа йөз һәм яңа урын белән су алучыларны сөендерер. Хәбәргә күз салыйк. Халык әйтсә, чынлап та хак әйтә. Шишмәләргә карата кулланылган башы тауда, аягы диңгездә дигән табышмак аларның җитез, йөгерек, эшчән, халыкка намус белән хезмәт итүчән табигатьләрен дөрес сурәтли. Бу сүзләрнең хаклыгы Кәли шишмәсенә бигрәк рас килә. Тау башыннан юл алган су чыганагы халыкка уңайлаштырылып, тау итәгенә китерелә. Байлар сабасының шишмә тыкрыгы дип аталучы шушы урамында 1820 еллар тирәсендә Гали атлы кеше яши. Ул хуҗалыгында күп итеп тирлек тота һәм ит сатып гомер итә. Бер вакыт Кәли үз хуҗалыгында тирлек чала һәм собалылар шушы мәйданга ит алырга җыела. Ләкин Гали кайтмый да кайтмый. Халык арасыннан аны көтеп гарык булган берәү кая китте соң бу Гали Кәли дип әйтеп куя. Галигә Кәли кушаматы менә шул чакта тагыла да инде. Ә заманында Гали шушы шишмәне казыта һәм кушаматына бәйле рәвештә бу шишмәгә Кәли исеме куела. Кәли шишмәсе инде менә 200 елга якын туктамый ага. Тәмле суы белән халыкны сөендерә. Аннан бу урамда яшәүчеләр генә түгел, ә бик ерак урамнардан килеп, алай гына да түгел, ә бик ераклардан кайтып, суын алып китәләр. Биредән тәүлек әйләнә кеше өзелми. Халык шешәләп тә, чиләкләп тә су ташый. Машиналар белән килүчеләргә дә урыны бик җайлы. Без гомер буе шунда йөрдек, безнең әтигән ердә шунда йөргән, кирсәкәргә, суга. Без үзебез дә шунда йөрибез инде шишмәгә. Ашка суга мин ашка чигән шунда төшәм. Хәниф абый 5 литрлы шешәсен кулына тотып бирегә Закир Юсупов урамыннан килә. Шишмә бездән 1 километр ераклыкта ди ул. 10 ел эчәргә суны бары тик Кәли шишмәсеннән ташый. 10 елна кырлык булдымы? Менә шуннан бирле көн сайын төшәм мин. Бер көндә калган юк. Куармы, бураммы бар төшәм. У калынкы суы бит башлыга кешәйттеләр. Күпме җирдән килә, аны систатул дисәң дә тәме икенче. Ә бу әйбәт, тәме бу. И юшкымы да әз утыра моның. Әтәгене юшкымы тарта. Шуның өчен шушыннан гел чөп алам көн сайын. Менә хәзер яңарталар, матурлаталар. Бик әйбәт була. Бик әйбәт. Бу бик рәхмәт. Моның эшләгән кешесенә, начальствога бик матур була. Шишмәне бик карыйлар. Бөтенсе дә. Матур шишмәдән су алып бетне икенче индеме? Сулхада үзеңә күңелле төшәргә. Моны күп кеше төшәмендә, кайсы көне белән булмый, кайсы көне монда учетта торалар. Моны әйбәт Кәли шишмәсе дип йөртәләр. Бикет урамында яшәүче Мәхмүд абый да һәр иртәдә шишмәгә килүне үзенең гадәтенә керткән. Тәгәрмәчле дусты белән бу тирәдән әйләнеп кайту үземә дә, сәламәтлегемә дә бик файдалы ди. Дөрес әйткәндә, пенсиягә чыккач йөри башладым. Көн сайын су тәмне, балалар да ярата, киреп торган көн. Менә хәзер бигрәк матурлаталар, яңарталар, менә моңа ничек карыйсыз? Моңа шатланып карыйбыз. Күптән вакыт инде, хәзерәк матурларга, табигать кочагында, матур урында шишмә. Шишмә суы аерыламы өйдәге кран суыннан? Нәрсәсе белән сизәсез? Бик күп аерыла, бик күп аерыла. Мин аны башта юшкын белән сизәм. Юшкын менә бу колонка суында бик тиз утыра. Бер атнадан чәйнек куата инде юшкын белән. Бу шишмә суы белән булган юшкынны алып бетерә. Тәҗилган.
йомшак суы. Кәли шишмәсенең өе колай белән тышланган. Эчке яктан да, урам яктан да су алу уңайлыклары тудырылган. Кер чайкарга улагы да бар. Әйләнә тирәсе дә тәртип. Һәр кеше үз артыннан җыештырып, чистартып киткәне күренеп тора. Бүгенге көндә биредә шишмәне елганың икенче ярына, аның юл алган башлангыч ноктасына күчерү эшләре бара. Ул халыкның 2020 ел өчен җыган үзара салым акчаларына эшләнә. Бу шишмә инде безнең күптәнге хыял иде. Ни дип әйтсәк тә безнең бу бит инде Самый Сабарның уртасындагы ямьле шишмәләрнең берсе, күреп торасыз, монда халык һәр даим минут сайын суга килеп тора. Бу суы тәмле, үзе ямьле дигәндәй. Чөнки ни дигәндә, мин инде 2004 елдан авыл советында эшли башлаганда, шушы сәхәте МТС Минебаев Илшат Рашитович иде ул вакытта да председатель, шушындый шишмәгә будка Искырма ясап, üstüne мотор итеп торна утыртып, алар шушы елдан бирле 17 ел буенда хәзер шушы шишмәне карап тәрбияләп киләләр иде. Әмма ләкин заманалар үзгәрә, дөньялар үзгәрә. Һәр даим инде Саба шәһәр җирлеге гомумән алганда Саба муниципаль районының уңышлары алга таба зурдан-зур уңышларга ирешеп барабыз. Һәм күрдегез инде менә набережныйда күп эшләнгәч, монда инде хәзер бу набережный таләпләренә туры килмәскә дә мөмкин дип уй бар инде. Шунлыктан без уйладык та менә шушы шишмәне яңаша ясап куярга булдык. Үзегез күргәнегезчә инде анда менә шишмә ул теге яктан чыга, бу якка турба белән килә иде. Теге якка инде менә шул янкырмаларын ясап, баскычларын ясап, моны башкара инде конкурста отты ПМК 159 организациясе. Рәхмәт аларга. Хәзерге көндә дә эшләрне алар эшләп бетереп киләләр. Халык йөрергә ияләнгән хәзерге шишмә дә үз урынында калачак. Бар кеше дә ярның теге ягына чыга алмаска да мөмкин. Баскыч буйлап йөрү шулай ук кемгәдер уңайсызлык тудыра ала. Шуңа кешеләр урынсызга борчылмасын. Киңәштектән менә шушы бу яктагы шишмәсендә суында калдырырга дип. Ник дигәндә монда үзегез күрәсез, минут сайын кеше килә, минут сайын машина килә. Машина килгәнегә күрә теге яктан жүгереп, сулар итмәс өчен бу якта дагы турбаны калдырып, бер матур самавыр куеп, кеше шуннан су ала торган. Кирәгенә тегендә якка кер чайкарга бара торган булайны, су куенып алырга, бу ягыннан тиз генә ана шул шиләк янтәгә савытларга су алып китә торган урын ясарга. Бу башларын ана күргәнегезчә тигезләп, матур иттереп, biz менә 2нче ел референдум акчасына кертеп, тәртипләп эшен бетерербез дигән өметтә каласы килә. Аккан сулар бит алар Аллаһы Тәгаләнең иң олы нигъмәте. Адәм баласы ашар ризыгын көч куеп табарга тиеш булса, тау битеннән бәреп чыккан шишмәнең суын иелеп эчәр өчен бернинди тырышлык та куясы түгел. Юкка гына мени Зәмзәм суы хаҗ кылу урыны санала. Зәмзәм сулары бездән ерак, ә шишмәләребез янда гына. Аларның сулары саекмасын. Шушы көннәрдә байлар сабасында яшәүче Куддусова Нәфис Җамал Галим кызы үзенең олуг юбилейын билгеләде. Аны котлап иң якыннары түгәрәк мул табын артына җыелды. Юбилейны тәбрикләүдә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Тулырак Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Гомерләрне аккан су белән тиңлиләр. Юбилярыбыз Нәфис Җамал Галим кызының да гомере тормыш ярлары буйлап агучы мул сулы озын елга кебек. Юлында сикәлтәләр дә очрамый калмаган. Бик күп җирләрдә эшләгән инде, акупта казыган, ул чокырларны эшләде микән, тулдылар микән инде инде. Урман кискәннәр, аны урман кискән вакытта ачлыкка чыдый алмыйча бер кладовщик булган атасы бер хатын бикәйсенне ул кайтып киткәндә туйганчы ашаганда, үлгән буларга азыгап килә алмаган. Оннары урман чыгарганда буга инде атлары үлгән, атлар белән дәген бик кайгырганнар инделәр. Нәфис Җамал апа кайдагына хезмәт куймасын, үз эшен җиренә җиткереп башкара. Коллективта үз кешегә әверелә. Җиңү өчен дип, илләр тыныч булсын дип тырыштык инде. Шуңа да бүген рәхәттә яшибез, ди юбиляр. Аларның инде балачаклары авыр чырларга туры килә. Колхоздашу чырлары, шуша авыр чырлар инде артта калып, тормышлар рәтләнә башлагач кына яңадан сугыш афаты чыга һәм шуша үсмерләр хатын-кызлар җиргәсенә төшә бит инде тылда булган шул авыр елларда безнең инде трактор иярлый, аны инде үрнәк училищесына җибәреп трактор иттереп укытып кайтаралар. Кайткачыннан колхоз кырларында эшли һәм 1947 елда безнең инде өйләнә,
47 елдан берле Киек авылында өзінің хезмәтен куя. Әти безнең 1942 елдан алып 47 елга хәтле армия хезмәтендә була. Сугыш беткәч СТЗ заводында эшли. Һәм инде 47 елда кайтып, шушы Киек авылында икесе бергә матур тормыш итәләр. Безнең инде әнинең 3 баласы бүгенге көндә исән сау. 2 баласы инде яшь вакытта ук вафат булалар. Апайым Василя 8 яшьтә вафат була. Асия апа инде 6 айда тормыйча вафат була. Бүгенге көндә әнинең 6 оныгы бар, 11 оныкчыгы бар. Хәзерге көндә безнең белән бергә гомер итә. Бүген инде аңа зур юбилей 95 яшь. Алдагы көндә дә шулай матур иттереп бергә яшәргә язсын, 100 яшендә күрергә язсын. Аңа без инде сәламәтлек телибез, бәхет телибез, бергә яшәвен телибез. Гомерен колхозда эшләүгә багышлаган Нәфи Җамал апа тормыш иптәше Хоснулла абый белән 5 балага гомер бирәләр. Кызганыч, гаилә башлыгы һәм 2 баласы бүгенге көндә гүр ияләре. Юбилярыбыз улы тормышын балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган Габит абый һәм Гыйлмия апа тәрбиясендә бәхетле картлык кичерә. Җылы, матур, бар җире балкып торган, бөтен уңайлыклары булган йортта яши ул. Килинебез Гыйлмия бик яхшы тәрбиялиләр. Һәр вакыт чиста, пөхтә, тамагы тук, үсте бөтен, аларга рәхмәтле булып яши, аларга бик зур итеп рәхмәт. Әни эшкә булган чиста бик динне карчык иде. Хәзердә генә әле ул яттан бөтен дугаларны сөйли. Мин мәчеттән укудан кайткач, нәрсә өйрәндегез дип яттан сөйләп бирә бөтенесен. Бик хәтерле, бик булган кеше иде. Районыбызда озын гомерле юбилярларны хөрмәтләү матур традиция. Котларга килгән Саба шәһәр җирлеге башлыгы Нәфис Җамал апага намуслы хезмәте өчен рәхмәт әйтеп, илебез президенты Владимир Путин җибәргән котлау хатын һәм район башлыгы исеменнән истәлекле бүләк тапшырды. Безнең өчен зур бәйрәм бу. Мондый зур агабиләр безнең әле хәзерге көндә менә быел район Саба муниципаль район буенча бу 66-нчы юбилярны котларга килдек без. Аңа шушы Саба шәһәр җирлегендә торып, алдагы тормышында да исәнлек, саулык, балалары белән, оныклары белән шөкертәшеп яшәп, исән сау гомер итәргә язсын. Без бик бәхетле ни дигәндә шушындый олы кешеләр безгә әле һаман да киңәшләрен биреп торалар. Алдагы тормышта да бу бик кирәк, элеккеләрне тарих иттереп сөйләгәннәре дә сөйләп утырсалар да алар безнең өчен бик файдалы. Шуңа күрә biz моңа тагын бәркәт исәнлек, тазалык, байлык, семья бәхете, балалар бәхете теләп калырга язсын. Гөлләр тулы нурлы иде улы, якыннары арасында бәйрәмен каршылаучы әби чыннан да олыларча матур иде бу көнне. Күрәсең, кешене шулай игътибар һәм ярату яшәртә, бизидер. Юбиляр бүләкләр өчен олы рәхмәтен җиткереп, исәнлек, уңышлы эшләр теләп дуга кылды. Дөньяда яшәүнең 1 сәгатенә хәтле кадерле, гомерләрнең кадерен белегез дигән сүзләр белән озатып калды безне ак әби. Атна информацион программасы кысаларында сезнең игътибарга әзерләгән хәбәрләребез шушылар иде. Яңа көннәрнең яңа вакыйгалары безнең киләсе чыгарылышыбызда урын алыр. Барыгызны да бүгенге бәйрәм дата 6 ноябрь Татарстан Конституциясе көне белән тәбрик итәбез. Киләчәктә дә имин, тыныч республикабызда төрле милләт, дин вәкилләре үзара аңлашып, килешеп, матур эшләр белән үрләр яулап яшәсәк иде. Реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.